işler başkarılgan hem менә шушы юллар мәсьәләсен хәл итү буенча безнең районда эшләп килгән нәкъ менә шушы үзара салым акчасына юлларны төзекләндерү буенча инде шушы аз гына суммага бик сыйфатлы итеп эш башкарып килгән ИТК оешмасын мин әйтеп китәсем килә. Шулай ук Актаныш юллары оешмасы әлеге оешмаларның җитәкчесе инде Зөфәр Әскәтович һәм Радик Автовчлар. Аларга авыл башлыклары инде ышанып әлеге эшне тапшыралар һәм бик зур рәхмәтләр бүгенге көндә суларны, су чыганакларын төзекләндерү буенча инде безнең гидросервис оешмасы департаментка тулы белән эшлиләр авыл башлыклары һәм шулай ук коммунсервистан безнең Илмазевна җитәкләгән оешмалар. Менә шушы оешмалар белән инде алар районның һәрбер авылында нинди проблема бар икәнен тирәнтен белеп, бергә менә бу ел бер өлешен башкарсалар җирлектә, алдагы елга инде калган өлешен планлаштырып куялар. Һәм бу ел менә ут мәсьәләсен хәл итү буенча инде безнең МОП оешмасы белән әйбәт кенә эшчәнлек башлап җибәрделәр. Төп менә шушы проблемалар инде һәм менә монда Эльбировнаның чыгышына мин инде өстәп әйтәсем килә. Менә күп нәрсә чыннан да авыл башлыгыннан тора. Халыкка аның никадәр тыгыз элемтәдә халык белән эшләп, һәрбер эшләгән эшне планлаштырасында бергә уртага салып утырып сөйләшеп, депутатлар белән берлектә халыкны җыеп, халыкның активын җыеп, бөтенесендә инде гел җыеп булмаган чиракта. Менә шушы башкарган эшкә йомгак ясап, халыкка нәтиҗәсен күрсәтеп, алдагы елга менә безнең сентябрь аенда инициирование референдумы булачак инде. Аннан соң безнең гадәттәгечә инде ноябрь аенда референдум үтәчәк. Менә аңа кадәр инде бүгенге көндә быелгысына йомгак ясап, алдагы елга эш төрләрен планлаштыруына мин авыл башлыкларына төп таләп итеп тә куям. Менә шуны аңлап ишеткән авыл башлыкларында инде проблема күренми, халык та канәгать, башкарган хезмәттән дә һәм әйткәнемчә инде төп менә шу су, юл, ут проблемаларын хәл итеп, алар инде ял итү буенча тагын да инде уңайлырак үзләренә мөхит булдыру буенча эш алып баралар. Безнең күбрәк Актаныштагы һәм Актаныш авыл җирлегендәге юлларны төзекләндерүдә шөгыльләнә. Буларның барысы да аукцион эшләре биржавая площадкасында авыл советлары, авыл җирлекләре аукцион куя һәм төп оешмалар белән җиттән дә Казаннан, Әлмәттән кайсы оешма түбәнрәк белән җиңә һәм эшен эшләде. Быел исә бүгенге көндә безнең 12-нче кварталда, 50-нче кварталда һәм 8 авыл җирлегендә юллар төзекләндерелде. 12-нче кварталда 6 урам эшләдек. 50-нче кварталда 1 километрга якын. Буларның икесенә ком салынды. Тагын Татсуксу авылында 860 метр ком салынды. 600 метр шамасы Чапыйсында, Чигәнешнең песчаный салынды. Тагын Усы белән Пашканда 860 метр, Бугада 860, Тактагачта 430 метр, Мәсәлдә, Ишебай белән Куянда километрдан артык ком салынды. Һәм Байсар белән Тормашта өлешчә Чигән салынды. Алатыга безнең 50-нче кварталда Восточный урамның бер өлешен Чигән кварталында Сазлы җирен булганда проблемный урам мөрәҗәгатьтәр. Яңа илдә 2 урамга Чигән саласы бар. Һәм инде Илҗирдә тагын 5 урамга ком салып каралган. Икесен эшләдек инде. Тагын 3-сен эшләйбез инде. Эше бара. Һәм Ушу авылында су торбасы салып инде, юлын киңәйтеп, шпатылмас шапкасы. Һәм Байсар белән авылда әзрәк эшләйсез анлашыласы. Шулай. Булат Язович менә халык эшләгән эшнең сыйфатлы булуын тели инде. Аның
Менә сезне эшләгәннән соң нинди фикерләр әйтелә? Сезнең эшләгән эшкә гарантия срогы күпме һәм сез халыктан мөрәҗәгатьләр кергән очракта кабат ул эшләгән эшләрегезне төзекләндергән я инде агымдагы ремонтын башкарган очраклар бармы? Ничегрәк сезнең эшләгәннән соң халык белән үзара салым акчасына эшләгән эшләрнең күзәтчелеге оештырылган? Biz özümüzün eşlerinde indi kimçilikler olsa vaktinde barıp düzeltiriz mi alayım? Kirelikte sizin kuyulma değil mi? Eğer ama o şey kalıp жалобы yani. Hangisinde siz niçin bırakın bu itika işler boyunca, yıllar boyunca halk bilen kanaat mı kalıp niçin bırakış kuyulma? Халык канагат менә аерым җирлекләрдә инде менә шу юлны эшләткәннән соң су кертелә, су трассалары алышынып, менә бу сыйфатлы итеп эшләгән юл бозылу очраклары бар, ләкин монда әлеге оешмаларның гаебе белән түгел. Алар инде андый вакытта да авыл башлыгы сорагач, алар гаебе белән булмаса да килеп инде грейдер белән тигезләп китәләр. Менә шулай аңлап навстречу баралар дип әйттем инде, аңлап карыйлар. Шуңа да авыл башлыклары да аларга бик рәхмәтле һәм инде авыл халкы да әлеге юллардан канәгать. Менә иң күбе объемны башкара инде безнең ИТК оешмасы һәм алар җиренә җиткереп, юлны күтәртеп, дефорестация бик таләпчән карый. Авыл башлыклары мәсәлән күбрәк территориягә ком салдыруны теләсә, алар инде менә азрак күләмдә булса да сыйфатлы булсын дип, чыннан да аны бит инде бер елны салып, икенче елны тагын салып, суны акчаны суга салып була. Шуңа күрә сыйфатлы итеп башкаралар халыкта. Рәхмәтле канәгать менә бу көннәрдә халык белән очрашуларда катнашырга туры килә. Алардан инде менә шу эшләнгән эшләргә карата бер генә дә андый начар сүз ишетелмәде. Башкарган хезмәттән халык канәгать. Бик зур рәхмәт сезгә, Булат Ниязович. Әйхан турысында менә тагын сезгә бер сорау. Кыш көне карларны эткерү буенча безгә ел дәвамында һәр елны сораулар кереп тора. Моның буенча да авыл башлыклары да әйтеп китте, акча калдырдык эткерү буенча юлларны дип. Менә бу ничегрәк безнең кайсы оешмалар башкара, халыктан да менә сораулар туган очракта алар авыл җирлеге башлыгына мөрәҗәгать итәргә тиешле. Шуның буенча аңлатып китсәгез иде, алдан ук әле кышка ерак булса да хәзер үк әзерлек эшләре бара. Акчасыз китсәгез иде. Әлбәттә безнең инде татарга караган авылга кергәнче булган территориядәге юллар булып тора инде авыллар арасындагы һәм безнең авыл җирлегенә караган урам юллары бар. Менә бу урам юлларны кардан чистарту әлбәттә инде авыл башлыкларына халык мөрәҗәгать итә һәм авыл башлыклары моны инде даими контрольдә тота. Кайбер җирлекләрнең менә шушы үзара салым акчасына җитми. Әлегечә инде әйткәнчә менә шу оешмалар безнең инде юлларны бурычка эттереп, аннан соң инде алдагы елның үзара салымына да түләү башкарыла. Менә бу яктан да әйткәнчә инде үзара аңлаулы мөнәсәбәт формалашкан. Нигездә инде авыл башлыклары менә шу кышка финансирование калдыралар үзара салымнан, ләкин елның инде төрле шәкилүеннән чыгып, карлы булырга мөмкин инде һәм бу үзара салым акчасы җитмәгән чакта әйткәнчә алар инде бурычка да башкаралар. Күп кенә җирлекләрдә инде ныклы хуҗалык булган җирлекләрдә хуҗалык белән башкаралар. Кардан чистартуны аларда инде билгеле бер система барлыкка килгән. Яртысын дип әйтергә кирәк инде хәлләргә оешмалар үзләренең исәбеннән чистартсалар, күпмедер өлешенә инде үзара салымнан финансирование билгели авыл башлыклары. Инде менә шушы хуҗалыкта булмаган безнең берничә җирлек бар инде, аларның төп менә шу үзара салымга алар инде кардан чистартуны башкаралар булып тора. Шуның өчен әйткәнчә мин инде авыл башлыкларына халыкка конкрет аңлатып, моны инде үткән елдан анализ ясап, алдагы елга прогноз форматында ул инде юлга дип карала. Әгәр дә кар салу нык булмаса инде кыш көне, моны грейдерлау өчен дә алгадагы дәвам итәргә мөмкин булып тора.